Tayyip, devam etimiz. 530. hadis. عن ابن عمر قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا نعس أحدكم في المسجد يوم الجمعة فليتحول من مجلسه ذلك إلى غيره. Abdullah ibn Umar radıyallahu anhu haber ete, ул Аллаһның ишесенең былай дип әйткәнен ишеткән. Әгәр җомга хутбәсендә утырганда берәрегезгә йокы килде икән, ягъни йокыга китә башласа, урынын алмаштырсын. Урынын алмаштырсын, ягъни утырган урынын башка урынга алмаштырсын. Шуңа күрә бүген күп күргә туры килә, кешеләр җомга хутбәсенә килгәч йоклыйлар. Хутбәдә йоклап утыралар. Безгә бит җомганың әҗерен алыр өчен, Аллаһ безгә җомга намазына вәгъдә иткән әҗерне алыр өчен ул имамны игътибар белән тыңлау. Әлбәттә, кеше йоклап утырган кеше имамны игътибар белән тыңлый алмый берничек тәген. Шуңа күрә йоклама, әгәр дә берәребез йокыга китә башласа, урынны алмаштырырга кирәк. Урынны алмаштырырга, ягъни башка урынны җомга карыйсың, кайда буш урын бар, шунда барып утырасың. Һәм шул вакытта йокы китәчәк. Һәм шул вакытта ни өчен китәчәк? Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шулай дип әйтте. Хәтта ул беренче рәттә утырса да башка урынга барып утырсын. Монсы беренче мәсьәлә. Икенче мәсьәлә, галимнәребез әйтә, шулай ук бу хадисны башка җирдә кулланыла. Мәсәлән, дәрестә утырганда. Дәрестә утырганда да әгәр дә йокың килә икән, башка җиргә күчеп утыр. Башка җиргә күчеп утыр һәм иншаллаһ шул вакытта йокың китәр. Аллаһу алам.